Hürmetli televizor karavaçılar, hürmetli konaklar, üçüncü tur video hırav. Dürüst cevapka, gellemeyse üstten halabız kızlar. Ahitge hıravızı yazıvsı. Şair, dramaturg, jurnalist, Miftahiddin Akmulla, Şahit Hüdabir'in ismindeki edebi premiyalar hem Kugersen rayonunun Zeynep Birşeva ismindeki premiya laureatı Server Reşit kızı Surina uzı biresek ekranlarga ihtibar kızlar karayız, tınlayız, yazabız. Hürmetli oyuncular, bizim Başkurt halk yılaları arasında koramalar menen beyli kıdık kana şunday görünüşler var. Şulardan birihi et küldegi. Hırav. Et küldegi nime ol? Onu kimge, ne için giydireler? Bezin yakta men kurganim yok, amma lakin işitkenim var bu hakta. Etten korkkandan kot koyduru üçün et yönün beylep keyin balaga kiydirgen dertega bu. Yanı tuğan balaga yaman közlerden yaklav, haklav maksatı menen. Buna kadar hora birisi ude cevap biresek. Edge qaraya gali. Kaderli oyuncular, dürüst cevap. Et küldegin yaş sabı balaga köz deyip, ködegip, yaki nimenendir qorqып, tirtlep, ilap ауырған вакытта махсус 7 яки 40 түрлүктен кораманын кийдирелер. Onun et күлдәге дип аталуында бер гилле бар. Корамалардан тегилген күлдәкте этке кийдирип җибәрәләр. Баласага ул этте бастырып тота. Эттең муенына шулай ук тәмрикәстәр халанган бер токсайда асып җибәргән балалар. Токсайдагы күстәнәс баласагага булһа, күлдәкте алар китереп бирәләр һәм яшь баланың өстенә бу күлдәкте халалар, куркыталар, теге ен шайтандарды яки әйтәләр. Менә эт хаклай безнең балабызды, ул шудан һәм нык буласак, бер нәмәдән дә куркмаячак, тертләмәячак, беринди күзгә, күз тиюгә һәм авыруга бирешмәячак. Афайын рәхмәт, Сәрәр апай. İki komanda явында дөрестлек бар дип алайык та, ике командага өсөртән калабыз. Алкышлайбыз кызлар. Өчәү, берәү, икәү, өчәү. Шулай дип хөрмәтле уенчылар, азагына йиттек бит әй. Тәнкә анайбыз. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, еттәү, 8, 19, 20 тәнкә кызлар. Ой, моны бит әй. Берәү, икәү, өчәү, 19, 20, 21, 22 тәнкә кызлар. Шулай итеп бүген тиңез алышта 20-ге 22 менән 20-се Башкорт гимназия еңүсе дип табылды. Алкышлайбыз кызлар. Ярыш булгас, алыш булгас, еңүсәләр була, еңүсәләр була. Уен да инде бу. Шулай бит инде кызлар. Әмма ләкин уен каты булды. Алыш каты булды кызлар. Кыркынчы балалар баксаһы тәрбиячеләренә уен өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бик көчле команда. Улар менән ярышу бик еңелдән булманы. Һезгә кызлар, еңел булмаган эшебездә һәрвакыт уңышлыктар, юлдаш булгандар. Һәрвакыт шулай матур, яшь, оптимист булып калуыгызды теләйбез һәм безнең команда исеменнән, безнең мәктәп турында язылган Милли рухият үзәге дигән китабыбызды бүләк итеп кабул итегез. Без һезнең менән танышуыбызга бик шатбыз. Һезгә эшегездә уңыштар, гаиләгезгә бәхет, һаулык, иминлек теләйбез. Бездә шулай ук сиратыбызда һезнең мәктәптең командаһы менән танышуыбызга бик шатбыз. Бүгенге уен өчен һезгә тагы бер тапкыр рәхмәт әйтәһе килә. Бына ошо еллар дәвамында килгән балалар баксаһы һәм мәктәптең күсә килешлеген алдагы көндәрдә лә шулай ук дәвам итәрбез. Туган телебезне онытмаенча бер-беребезне байрамдарга, сараларга сакырырбыз дип уйлайбыз һәм безнең өлкән мәктәпкә әзерлек төркеме балалары тарафыннан эшләнгән ошо кискәй генә бүләкте һезнең мәктәпкә, истәлеккә бүләккә итеп тапшырабыз һәм шул ук сыйратта үзебезнең балалар баксаһы турында кискәй генә мәгълүмат һезгә бирәбез. Һәм әлбиттә, 1 июнь балаларды яклау көненә арналган байрамга һезне башлангыч класс сыйныфы укучылары менән
үзебезнең балалар баксасында көтүп калабыз. Бу һәргә сакыру кагыды безнең балалар баксасыннан. Зур рәхмәт кызлар. Хөрмәтле уенчылар, әйдәгез каршы алайык бына бүген һезде бүләкләргә дип үзе безнең багылсыбыз үзе килеп иткән. Әйдәгез алкыштар белән каршы алайык. Башкорт энциклопедияләргә эшләп килгән, җаваплылыгы сикләнгән Башкир академик книга оешмаһының мөдире, Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре Айгөл Уелдан кызын тагыла бер алкышлап китәйек һәм һүз һезгә рәхмәт итегез. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле уйнаучылар, без менә Башкортстан энциклопедияһы нәшриятеннән килеп киттек. Һезгә матур, һәйбәт, шулай итеп күләмле китап тапшырырга. Китап ул һәрвакыт белем шишмәһе булып кала һәм артабанда шулай булып калган дибез, чөнки бүгенге көндә электрон варианттарда күп китаптарның, әмма китаптың етен еткәп, матур итеп укудан да ниндәй көч табабыз, шулай бит? Шуның өчен безнең Башкортстан энциклопедияһын гына нәшр итеп калмай. Ул райондар менән дә эшләй. Райондарга менә күреп торасыгыз, Баймак энциклопедияһы итештерелгән, Ишембай, Хайбулла райондары. Райондарга шулай итеп әйткем килә, безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шунда энциклопедиялар, күләмле энциклопедия район турасында кулыгызга алгыгыз килһә, безгә мөрәҗәгать итегез. Ә инде энциклопедиянан башка безнең типография да бар. Ул типографиялы авторлар, галимдар, бигрәк тә әүдемдар, улар үзләренең китаптарын шулай ук сыгаралар. Рәхим итеп калыгыз. Һәм менә уен уйнаучылар өчен башкортча сыккан Башкорт энциклопедияһының 3нче томын алып килдек бүген. Һәм тагыла календарьлар бар әле һезнең. Әлбәттә, бу календарьларда без ел һайын сыгарып торабыз. Ул укытучылар, журналистлар өчен бик фәһемле календарь булып тора. Форсаттан файдаланып мин дә әйтеп китәм, безнең Зәйнәп Биишева исемендәге Башкортстан китап нәшриятеннән бына шундай Һәдия Дәүләтшинаның Ыргыз китабы яңа гына сыккан китабында шулай ук һез кабул итеп аласаксыз бүгенге. Һезгә ул бүләк. Ә һезгә Айгөл Уелдан кызы уңыштар һәм дә исәнлек һаулык. Зур рәхмәт һезгә. Үзегезгә көтеп калабыз. Рәхмәт. Ә бездән инде һезгә бүләктәр моны Серафимовский казма фабриканы шулай мендәрдәр. Һәм әлбәттә Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшрияты. Ул адрес Октябрь проспекты 2нче ханлы йортта урнашкан. Китап магазины һездә нәфис әдәбият, календарьлар, балалар өчен китаптар һәм бүләккә фото альбомдар һатып алырга сакыра. Телефонды язып алырга онытмагыз. 246-09-55. Һәм әлбәттә безнең бүләкләрне кабул итеп алыгыз. Еңел булмаган эшегездә уңыштар һезгә. Һәм әлбәттә байрам менән балаларды яклайык, хаклайык. Хөрмәтле телевизор караучылар, киләһе очрашканга тиклем исән һау булыгыз.